Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучыларны ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәр көнгә сөенеп, якыннарыгыз янәшәсендә бәхетле булып яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хатлар белән танышабыз. Оят авылында гомер кичерүче кадерле әтиебез Нурмиев Җәмил Шәйхелислам улының 2 февраль көнне бүген 85 яшьлек юбилее. Кадерлебез, син өчен күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Син безнең йортыбызның яме, күңелебезнең җылысы. Жан җылың белән йөрәгебезне җылытып, безнең өчен ут йотып яшисең. Әни белән безне үстердегез, кеше иттегез, олы тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Син бүген дә безнең таянычыбыз, яшәү көчебез. Без балаларыңны, оныкларыңны бер учка җыеп тотасың, яшәү көче бирәсең. Гомерең буе тырыш хезмәттә булып, хезмәттәшләрең алдында да, туганнарыбыз арасында да олы абруй казандың. Киләчәктә дә безне сөендереп, сәламәт булып, тигезлектә, иминлектә, җан җылысы белән гомер кичерсәң идем. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әти тормышта. Әти диеп дәшәр кеше булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Нинди генә эштә эшләсәң дә, намуслы узды хезмәт юлларың. Безнең өчен якты маяк синең тормышыңда узган елларың. Син булганга әти, без бәхетле. Син булганга якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Иң кадерле якын кешебез. Безнең өчен иң кадерле, газизләрдән газиз булган әтиебез. Ходай сине сәламәтлектән айырмасын. Мул, имин тормышта әниебез белән пар канатлар булып, озын-озак гомер итәргә язсын. Иң изге теләкләр белән әниебез, кызларың, кияүләрең, онык-оныкчыкларың бу теләкләргә сеңлең Кифая да кушыла. Оят авылында гомер итүче Җәмил абый Нурмиевны ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә кадерле һәм кирәкле булып, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын үзегезгә. Тормыш киені тәләрендә әти әни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, баламы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киені тәгезедә. Шайпалмады бар шилекләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез төшен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми.
Üstünün porşilekleri tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz jılıp bulmaz. Müldüreme şilekleri elip var yürekleri etti yanında ni var enni yanında etti. Gezeleklerin şularının tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Gezeleklerin şularının tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Müldireme şilekleri elli var yürekleri etti yanında var enni yanında etti. Җырлы бүләк тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Безнең киләсе котлау хаты да Шыңар авыл җирлегеннән килде. 1 февраль көнне кеше Шыңар авылында яшәүче безнең кадерле әниебез Зарипова Асия Халык кызына 60 яшь тулды. Яраткан әниебез, әбиебез, сине чын күңелебездән туган көнең юбилеең белән котлыйбыз. Әни, син безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Син әтиебез белән без 5 баланы тәрбияләп үстергән, аякка бастырган, безнең өчен күпме борчылулар, күпме куанычлар, бәхетле мизгелләр кичергән кеше. Нәкъ 1 ел элек әтиебез мәңгелек йортка күчте. Синең өчен дә, безнең өчен дә зур югалту булды. Киләсе көннәрең бары шатлык белән үтсен. Гомер юлларың озын булсын. Бүтән кайгы хәсрәтләр күрмичә, һаман шулай безгә терәк, кирәк булып, туган йортыбызда матур итеп яшәргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Син барлык туганнарны, балаларны, кияү киленнәрне, оныкларны бер түгәрәк өстәл артына җыйнаучыбызда. Кояш җылысына җыелгандай сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямен матурлыгын тоеп, яшә әни, яшә тагында. Кайткан саен синең яннарыңа колач җәеп каршы аласың. Мең рәхмәт әни тәрбияңә. Безнең өчен һәр чак кирәксең. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып олыгаеп 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 60 яше. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Тәрбияле, тыйнак, уңган булганына шөкер итә. Күпне өмет итми генә, сабыр гына тормыш көтә. Бала чактан әниебез күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып, 5 бала сөеп үстергән. Кайнанасын хөрмәт итеп, килен вазифасын үткән. Әбиебез белән бергә бик күп еллар гомер иткән. Куркытмаган әниемне, авылдагы авыр хезмәт, күрше тирә авылдашлар күрсәтәләр аңа хөрмәт. Эшләгәндә гел мактаулы, хезмәткәр булды гелдә. Таң белән ферма юлларын таптаган көннәрендә. Хәзер инде әниебез лаеклы ялда күптән. Уңган исемен күтәреп, яши ул бүген һаман. Безнең дәвамчылар булып, оныклары җиткән буйга, 6нчы оныгы туды. Тиздән алар җитәр туйга. Оныкчыклар туенда да булсын әни урының түрдә. Гомер атың арымыйча 100гә кадәр торсын үрдә. Син булганда авыл да бар. Туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз син ул әни безнең терәгебез дисәк. Ә без сиңа озак еллар әни, әби диеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гыр-гыр килеп, әйдә яшик. Иң изге теләкләр белән калучы балаларың. Ал сине Тимур, Раян, Илназ, Олия, Азалия, Лиана, Илнур, Марина, Диаз, Нияз, Илүсә, Ильяс, Азиза, Алисә, Рәзил. Бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Кече Шыңар авылында гомер итүче юбилярыбыз Асия Зариповага ихлас котлауларыбызны без дә әйтәбез. Туган йортның тәрәзәләрендә гел дә утлар янсын. Анда балаларны әни көтеп каршы алсын. Без сезгә озын гомер, нык сәламәтлек телибез.
әлде самавыр жылап, ипи салыр үшін еш қызу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекейді сен болу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекейді сен болу. Ишекләр ачыла, әнкәем каршыга чыга да җылы кулын суза. Шул минут хәсрәтем, сагышым онтыла, шатлыктан күзләргә яшь тула. Шул минут хәсрәтем, сагышым онтыла, шатлыктан күзләргә яшь тула. Һич нигә алышмас бәхетле сәгатьләр, әнкәй кочагында онытылу. Никадәрле терәк, никадәрле кирәк, туган өйдә әнкәй син булу. Никадәрле терәк, никадәрле кирәк, мин кайтканда көткән син булу. Яшәүгә көч бирә, яшәүгә дәп бирә, бу тормышта әнкәй син булу. Бурычым саулыкта, бәхеттә әнкәем, яшәтергә сине омтылу. Бурычым саулыкта, бәхеттә әнкәем, яшәтергә сине омтылу. Никадәрле терәк, никадәрле кирәк, туган өйдә әнкәй син булу. Мин кайтканда көткән син булу. Ә хәзер үзенә аталган котлау хатын тыңларга Рөстәм Ганиевны зәңгәр экраннар кашына якынрак дәшәбез. Бүген ул үзенең күркәм юбилеен билгели. Олы Шуңар авылында гомер кичерүче Ганиев Рөстәм Мәҗит улына 60 яшь. Аның күркәм юбилее. Кадерле әтиебез, сине 60 яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Әниебез белән бергә иңне иңгә куеп, озак еллар матур гомер кичерәсез. Безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булыштыгыз. Без барыбыз да тормышта үз урыныбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әтибезнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез булып торасың. Синең гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Син бөтен гомереңне, көчеңне авыл хуҗалыгы өлкәсенә багышладың. Гомерең буе туган авылыңда, сайлаган һөнәреңә тугры калып, яратып, намус белән агроном хезмәтен башкардың. Хезмәттәшләреңнең ихтирамын казанып яшәдең. Безнең горурлыгыбыз булдың. Әтиебез, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән һәм кешеләргә ярдәмчел булуың өчен яратабыз,
хөрмәт итәбез. Уй-теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Алга таба да шатлыкта, куанычта яшә. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озын-озак гомер итегез. Гомер үрләренә менгән сайын кайгы борчу ишек какмасын. Ходай сине барыбыз өчендә күз карасы кебек сакласын. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Кояш сиңа назлап нурын сипсен, таң җилләре назлап сисеннәр. Бәхет, шатлык сиңа юлдаш булсын, кайгы хәсрәт ерак йөрсеннәр. Юбилеең белән котлап, тормыш иптәшең Ләйлә, улың Артур, кызың Альбина, киленең Гөлгенә, киявең Искәндәр, яраткан оныкларың. Олышыңар авылында гомер итүче, үзенең 60 яшьлек күркәм юбилеен бәйрәм итүче Рөстәм Ганиев, туган көнегез котлы, мөбарәк булсын. Хатта язылган һәр ихлас теләктә тормышка ашсын. Гаилә тигезлегендә, балаларыгыз бәхетенә, уңышларына куанып, һәр көнне бәхетле мизгелләр кичереп, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Җырлы бүләк тапшыруның бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Изге теләк күңел кояшы ул. Якыннарны бәйрәмнәре белән котлап, аларга бәхетле мизгелләр бүләк итәргә ашыгыйк. Безгә хатларыгызны языгыз. Без аларны көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.